Nima ishlarga aytdingiz do'stlar? Meni bugungi kun kimdan o'tgan? Tashlagani yo'q. Yo'q. Subhanallah. Жыламагыз, кызлар, жыламагыз. Сен вообще подставляешь меня. Уколлар койдырды анда вообще. Руслан Керимуддин ушул вакытта биз достор түгүлүдө. Очень сложно, реально. Серьезно? Yok, men в целом өзүм добрый, пушистый. Келесі яңа жылдар bilen. Сәлем, достар, сезнең белән мин Айгөл Борханова һәм сез специаль чыгарылыш карыйсыз. Килде яңа ел, китте. Бездә бүген кунакта сез үтенгән, сез шакырган, сез бик каты теләгән артист Марат Яруллин. Сәлемнәр. Сәлем, Марат. Марат Яруллин. Йөрәк яндыручы, җырчы, актер, модель. Фатирында казлар фермасы. Концертларында фанатларына сикерә. Иң популяр тәмле тамак. Синең турда күп яздылар, күп сорадылар. Шакырыгыз Марат Яруллинны зинһар өчен дип еладылар, иландылар безгә. Evet. Шакырдык. Молодцы. Ничек хәлләрең? Аллага шükür. Ничек анда сине Кыш бабай зыян китермәдеме үзеңә? Нормально, да. Аяк киемнәрне кайдар алдылар, үзем дә белмим кая икәннәрен. Мин аны таптым. Мин аны таптым, әйе. Менә бик әйбәт, рәхмәт сиңа. Әле ярыйсың булгансың, рәхмәт. Аллага шөкер. Рәхмәт. Кыенсынып утырма. Нормально, все. Наконец-то. Аяклары шулмадымы син? Юк, нормально. Мин кайнар егет бит. Волганский. Булды бу. Марат, безнең инде яңа ел, сездән килеп җитә. Яңа елны үзең ничек каршылыйсың? Яңа елны безнең традиция буенча, Алла теләсә, без һәр ел тырышабыз туган йортка, туган якларга кайтырга, әти, әни янына. Шуңа күрә быел да шушы традицияны үтәргә тырышырбыз туганнар белән. Алла теләсә, әти белән әни янына кайтачакбыз. Ярый, димәк, әгәр дә сорасак, кем белән син яңа елны каршылыйсың дип, әти белән. Әти, әни, туганнар, гаилә белән инде. Яңа ел бит ул гаилә бәйрәме иң беренчедән. Шулай, мин дә шулай дип каршыларга уйлыйм, ләкин мин башта әти-әниләргә кайтачакмын. Аннары вечеринка син. Синең дә шулаймы? Әйе, минеке дә шулай. Элек әти-әни белән аннары авыл клубына чыгарбыз инде. Бәлки күрешербез әле. Бәлки, да. Актук дигән авылда бәлки күрешербез. Нишгар өлкәсе. Син дә бит шунда каршылыйсың яңа елны. Әйе, шунда, күрешербез. Күрешербез, ярар. Уенның кагыйдәләрен сөйләп китәм. Мин әзерләгән сораулар барысы да синең турында. Әгәр дә син сорауга дөрес җавап бирәсең икән, без киләсе сорауга күчәбез. Әгәр дә син ялгышасың икән, сиңа җәза үтәргә кирәк була. Дөреслекә әйтергә яки гамәл кылырга. Синең ике подсказкаң бар. Беренчесе, достыңа яки якын кешеңә шалтыратып, 1 минут эчендә дөрес җавапны белергә. Икенчесе, миңа матур итеп күз кыссаң, мин ике дөрес булмаган җавапны әйтәм. Сораулар синең турында. Җавапларны син беләсеңдер инде. Киттек, дуслар, беренче сорау. «Счастье, здоровье» фильмында синең героең гүзәл исемле кызга өйләнә. Әйе, Ринат исемле егет гүзәлгә өйләнә. Әйе. Әлеге фильмны төшерү вакытларын хәтерлисеңме? Хәтерлим. Ярый, бик әйбәт. Сиңа әлеге хәтереңдә калган моментлар кирәк булырга тиеш. Гүзәлнең ике туган абыйларының исемнәре кем? Ирек, Радик, Ленар. Икенче вариант: Илшат, Данис, Илдар. Өченчесе: Динар, Илназ, Инсаф. Һәм дүртенчесе: Рамил, Тахир яки Фаил. Синең җавап вариантлары экранда бар. Беренче. Шулай яхшы хәтерлисең? Ирек, Радик, Ленар. Булырга тиеш. Дөрес түгел, шулай уйлыйсың. Минем уйламыйча шулай. Ирек, Радик, Ленар. Как будто бы. Шулай калган башта. Шулай калган дип уйлыйсың? Шулай дип уйлыйм, әйе. Ярый. Без әлеге җавапны алдык. Әйе, так. Барабанны. Син хәзер үзеңә ышанасың инде. Дуслар, дөрес җавап. Дөрес? Красавчик. Марат. Мин Ничек инде шулай? шулай. Шулай булмаска тиеш. Тиеш түгел. Тиеш түгел. Димәк, хәзер син бит инде дөрес җавап бирдең. Без дөреслеккә тә әйтмәйбез инде, хәзер гамәлдә калмыйбыз. Получается, медицина наказывается. Менә син мине хәзер әйе җәзалыйсың булып чыга инде хәзер. Менә нишлибез? Да. Марат, алай ярамый. Всё. Хәзер синең белән килешәбез, син дөрес җавап бирмисең. Әйдә, сорап кара. Сорап карыйбыз, киттек, дуслар. Киләсе сорауны. Сорауга күчкәнче синнән фильм турында сорап китәсем килә. Менә ул фильмда мин синең абыеңны, Ринатны да күрдем. Шикелле,
Дөресме? Шулай. Әйе, дөрес танығанмын демек ул. Мимо проходил. Yok енді шынлап та ул баянда уйнады. Банда шындай бір кішкене генә эпизод бар. Абый баран да баянда. Демек Загыз вакытында, по-моему. Әйе. Улар сиңа балдыкларны кидертәс, һәм шунда уйный башлар инде. Демек Абый абыйыңны баш кудайды. Без что-то отырган сөйләшәбез, бу обеденный перерыв иде нәрсәдер. И режиссерлар һәм продюсерлар отырган чакта үзләре нәрсәдер ашый, үзләре сөйләшә. Һәм инде мин бер кылагым белән генә ишетәм, баянчы, что-то баянист кирәк дип. Ага, мин әйтәм, баларга баянист кирәк. звонок. Сәнмесез тегедәсе минем абый шәп баянчы, лучше таба алмыйсыз әйе. Һәм берәр видеоларын күрсәттем дә, все, давай. Абыйгыз кирәк безгә. Менә бит. Әйе, гаилә белән фильмда төшкәннәр, демәк. Менә синең тагын фильмда төшәсең киләме? Татар фильмда бәлки. Андай теләк бар, ул теге ничек әйтергә, нинди проект булыр. Ансы иң беренчедән кызык булырга тиеш бит һәм үзенә күрә проектка ничектер Күңел ятырга тиеш. Әйе, күңел ятырга тиеш иң беренчедән һәм Нинди роль уйнар идең? Нинди герой, нинди образ булсын иде синдә? Белмим инде аны дөресен. Хулиган бәлки. Бер нинди андай рольне дә уйнарга ярый иде. Булса, герой любовник. Любовник, әйе, шуны гына әйтмәкче идем. Шундыйга инде. Күңелем ята дигәндә. Әйе, шундыйга инде нинди булса. Ярар, демәк, Марат Яруллинга зинһар, романтик һәм хулиганистыйрак рольләр тәкъдим итегез дип біз калабыз, ышанып. Шулай, матур, любовный. Фанатлар тагын да күбрәк булсын өчен. Конечно. Дуслар, без икенче сорауга күчәбез. Менә ул ничек яңгырый. Миңа калса, әлеге сорауга син җавап бирә алмаячаксың. Синең рәсми YouTube каналыңдагы гомуми контент ничә сәгать, минут исәпләнә? Общий? Әйе. 3 сәгать 51 минут, 3 сәгать 41 минут, 3 сәгать 31 минут, 3 сәгать 21 минут. Ну, монда инде теге методым тыка. Әйе. Анда синең 79 Ролик. бар, әйе. Һәм аларны кушкач, менә Менә шушы вакыт килеп чыга. вакыт килеп чыга, кайсысы да шулай. Әгәр дә синең берәр фанатың карый башласа, 3 сәгатькә рәхәтләнеп бата синең каналыңда. Подсказка нин, юк, подсказка юк, да? Подсказка бар, ала аласың. Нинди Син вариантлар? дусыңа шалтырата аласың, яки миңа күз кыссак матур иттереп. Мин ике дөрес булмаган җавапны алам. Әйдә тагын бер тапкыр. Ашап китте. Менә шулай. Так. Дуслар, миңа Марат Яруллин монда күз кысты, сезгә кысканы бармы? Миңа бар. Димәк, без ике дөрес булмаган җавапны ала битабыз. Ул беренче һәм дүртенче. Алар дөрес түгел. Аларны алып аттык, алар дөрес түгел. Синең бар яисә икенчесе яки өченчесе. Яра, булсын 3 сәгатьтә. Отыз бер минут. 31 минут дип уйлыйсың. Без синең җавабыңны алабыз. Инде монда күп уйлап торырга кирәкми, миңа калса. Дуслар, дөрес җавап. Отлично. Түгел? Түгел. Тиз шатлана башладың, ләкин синең барлык контентың 3 сәгатьтә 41 минут шулай. Әйе. 3 сәгатьтә 41 минутны җыя. Анда алгыларым үзенә генә 19 минут. Әйе. Без хәзер синең белән күчәбез дөреслеккә яки гамәлгә. Менә хәзер нәрсә сөйләсәң. Короче, наказываешь. Әйе, наказываю. Мен Дөреслеклек белән специально сине ошибка җәзаларгамы? вердем. Сине дөреслеклек белән җәзаларгамы, әллә гамәл беләнме? Гамәл это действие же, Әйе. шулай бит. Ну, әйдә дөреслеклек белән. Сагынырсың һәм ник килмәсең дип кемнәргә әйтәсең? Кемнәр синең йөрәгеңне шулай нык яралады, әйтәле безгә шуны. Һәм гомумән синең җырларың кемгә багышланган?
Марат, Нәрсе? сен әлеген су іштің. Іштім. Тәмілі болды ма? Нормально. Нәрсе салдың? Сенің фанатларыңнан көз яшьләрен салдым. О-о-о. Татыдың ма? Мен айтам шол. Что-то родное. Менікілер. Тәмлі болды. Біздіңдікілер. Тағында көбірек елағыз деген, тағында көбірек су ішермін деген. Жыламағыз, қызлар, жыламағыз. Бәлки жауапсыз мәхәббәт? Yol қызматур. Бик. Жауап. Нәрсе деп айттың? Рахмет. Жырларыңны кімге бағышлайсың? Шундай кім йөрәгеңне шулай яралады? Юк, никсің тігі... Не келмейсің мәселен, ол бик мұңсыз жыр деп Сіз айтасың. білесіңіз керек кімге мен тігі бармағанды кішім деп. Юғанды күндерде болғандыр. Ну, мәселен, қайсы жырларны мен жырлайым. Чүнки алар көңілге айтады. Не говорит о том, что менде ол хәл болды. Мәселен, ол авторда болған хәлләр болырға мүмкін. Шуңа күрә хәзергісі шақта тігі кімге де тігі сағынырсың деп жырламын. Әйтмесең дә хыянат итеп сағынырсың әле деп. Алай деп айта алмайым. Алай деп айта алмайсың. Не обязательно. Не обязательно. Не обязательно. Жауапсыз мәхәббәт булдымы икән синдә? Чөнки бит инде синең дөнья хәтле күп дип әйтәсең килә фанатларың. Сине бар кызлар да ярата, сиңа гашык булалар. В основном мен нокта куяйдым. Неде? Булган Мөнәсәбәтләрдә. Әйе. Мине бүгенге күн кимдән иткәне юк. Ташлаганы юк. Юк. Менә дуслар, белеп калыгыз Маратның нинди икәнен. Булган юк, чынлап әйтәм. Хәзер подожди. Юк, булганы юк андай хәлләр. Үзем ташлым барысында. Юк инде, ну үзем ташлым түгел, просто шундый фикергә киләсең. Шуннандыр инде дип әйтәм, яшьләр. Бәлки, юк. Нәрсә була әлеге ташлауга, әлеге нокта куюга сәбәпләр нинди? Нинди булырга мөмкин? Ну, иң беренчедән мен бит теге, минем характер җиңел түгел бит. Иҗат кешесенең характеры. Юк, мин в целом үзем добрый, пушистый егет. Ну, в том плане түгел. Начар түгел мин. Яратсам, мен чын күңелемнән яратам. Ну, була шундый вакытлар, кайчан туры килмисең кеше белән. Характерлар туры килмәскә мөмкин. Характерлар да туры килмәскә мөмкин. Әгәр дә ул мәсәлән өйдә җыештырмаса, ул сәбәпме? Шигәйтергә. Ул да проблема түгел инде минем уйлавымча. Ул теге төп проблема түгел, клининг яшьтергә була. Бүгенге көнне. Минем уйлавымча анарда гына эш түгел. Җыштырмый. Димәк, бер кемгә дә җырларны. Лучше җыштырсын инде. Лучше, конечно, да. Әллә теге алай-булай мин теге бик узак яшәгәнем юк. Кызлар белән. Шуңа күрә. Һәм инде мин бит команданы. Постоянно в разъездах. Күрәне. Вот аннары ни ничек әле, мәсәлән, минем булган иде шундый ниләр, отношениялар кайда мине аңламадылар. Ну, мин артист кеше, ну, ул кызның уйлау буенча, ну, мин өйдә утырырга тиеш. Аның белән генә. Кызларга бит әйтәләр, синең урының кухняда дип сиңа да әйткәннәр шикелле. Юк инде, ну, мин әйтәсем килә, теге, ну, артист кеше, ну, чынлап та без менә 2 ай эчендә 51 концерт безнең булды. Ну, ничек... Коямын да өйдә утырырга. Кемгә кирәген данды? Егет ир. Кайсы өйдә булды? Үз ярыңны әле табырсың да. Табырбыз ал. Алла бирсә. Шулай дип ышанып калабыз. Нормально будет. Все нормально. Хәзер менә син бит инде язасың җырлар. Шуны гына әйт инде. Хәзер менә бармы ул кеше син аңа багышлап җырлар язган? Бер генә тапкыр әйт. Һәм шуның белән мин синнән әйтмим. Астам. Әйтмим. Булдымы? Булды. Все, исән сау. Пока. Марат кайт. Дуслар, киләсе сорауга күчәбез. Менә ничек яңгырый әлеге сорау? Алгылларым клибы башында сезнең гаиләгез ТНВ каналын карый. Әйе. Әлеге вакытта нинди тапшыру бара ТНВ каналыннан?
Жырлыйк әле. Таяну нуктасы. Бергәләп өйрәник. Тамчы шоу. Кайсын караганың бар? Таяну нуктасын. Жырлыйк әле караганым бар. Бергәләп өйрәник, тамчы шоуны белмим. Таяну нуктасы. Анда ике вариант, яисә жырлыйк әле, яисә таяну нуктасы. Икесеннән берсе. Ярый, дә шулардан сөйлә. Минем уйлауымча. Жырлыйк әле. Жырлыйк әле. Помощь ни булады? Помощь зала? Улана кіріп қарай аламын юк мұны? Қарыяла 1 минут ішінде сыйышса. 1 минут ішінде Миңа сыйышса. қалса, әлеге подсказканы қолдырға керек дальше. Дальше, да? Әле бит 7 сұрау бар шуңа күрә. Бұл бір, это все... Бітті шуның белән. Шуның белән. Әйе. Подсказкалар булмый артык? Ике генә идеш? Эй, субханалла. Әйдә, булсын таяну нуктасы. Таяну нуктасы булсын дип уйлыйсың. Булсын таяну нуктасы. Ярый. Тамчы шоу? Тамчы шоу Реально? барайды. Подожди, Қара. дай қарайбыз. Қара. Реально. Қара. Неужели? Не дай бог хәзер сен мине алдадың. Не істесің енді шол телевизор біле башыңны бітіріп тұрасың. Аш вақыты бір ол отыр. Шол телевизор біле ашарға керек, аш вақыты қазір. Реально тамчы шоу. Эу! Нәрсә выбирать итәргә? Нәрсә сөйлисең? Нәрсә выбирать? Дөресек сөйләдек, бәлки Ну давай, гамәлгә. Әйдә. әйдә гамәлгә. Безнең сиңа бер бик кызыклы гамәлебез бар. Әйдә. Син суеверный кешеме? Теге Юк, барларга ышанасыңмы? Юк, ышанмыйм. Кара мәшә әгәр дә үтеп китсә юлыннан, син ул начарлыкка дип ышанмыйсың. Мин ул юлдан узмыйм. Әйләнеп узам дигән. Юк, мин мәшәдә кайтарам. Шулай аккуратно гына все, монда җирмәдем. Сиңа хәзер таролог киләчәк. Таролог. Әйе. Һәм синең мәхәббәт киләчәгеңне әйтәчәк. Давай. Кызык. Кызыкмы? Киттек. Тарологны чакырабыз. О, Дуслар, таролог безнең студиябездә. Һәм без рус теленә күчәчәкбез. Сара, добрый день. Здравствуйте. Что ж, мы сегодня будем открывать карты на будущую любовь Марата Яруллина. Что же там нам скажут карты? Я знаю, что нельзя трогать карты. Ну, да. Это моя энергия. Поэтому сейчас вопрос будет о будущая любовь Марата. о. Хәзер беләбез. Не поленились пригласить. Так. Монда бик матур кыз басып тора. Вот и аю бар. Чем надо это снимать? Ой, ну тут, конечно, этот... Очень много девчонок, да? Все очень сложно. Да, очень сложно, реально. Серьезно? Так. Ребеночек. Так, это может быть ребеночек, либо богатый выбор возможностей. Есть какие-то обязанности, которые выполняются против воли. И тут какая-то госпожа вышла. Это она может быть... Госпожа. Да, это может быть либо у нее статус мамы, либо жены. Вот. И есть Нормально. какое-то чувство стыда, униженности, как-то связано с ней. По поводу каких-то гармоничных отношений, которые, ну, где каждый знает свое место. Это вообще... Это в будущем, да? Вот? Ну, это в будущем, но это, может быть, и есть. Ага, Да, ничего себе. вот. И тут союз, между ними союз, будет или на настоящем времени. Дьявольский это когда... ну, как сказать, любовники там или еще что-то, вот что-то такое вот. Марат. Но это не обязательно любовники, это когда неофициальный брак, и человек встречается, статусный, например, женщины. Налёл, Такое и ты выбирали? может быть, я не знаю. Вот, ну вот выходит госпожа, это она, не обязательно его, но у нее уже был или есть статус жены и невесты. Но вот чувство стыда есть какое-то. У меня или у нее? У нее, наверное. Потому что на нее Мне было выпадает. стыдно с тобой встречаться. Походу. Вот. И из-за этого, не знаю, почему чувство стыда, униженности, уход в себя. А медведь? Что значит? Медведь — это ты.
Это Ничего себе. означает сильный, храбрый, либо по характеру, либо по телосложению. Вот. Да, по телосложению. Нет, по характеру, скажем. Ну, вот, Откуда ты знаешь? Ты же не видела вот, мое тело. обычно характеристика медведя вот такая вот. Это вот у тебя есть обязанность, видишь, выходит карта, и ты связан. Из-за этого как бы у нее чувство стыда, не знаю, может там внимания не будет хватать или еще что-то. Вот. Ну, такая понятно. вот карта Да, выходит. можешь посмотреть, пожалуйста, X5 куплю в этом году, нет? Все, посмотрим. В этом году? Погодите, мы про Не в любовь этом все году. узнали. Ладно, все. Что у нас там про любовь-то в итоге? Про любовь будет женщина в статусе жены, мамы, вот, и Когда? у них будет такой союз дьявольский, вот так вот выходит. Дьявольский Это союз. когда неофициально, допустим, брак или что-то такое. Ага. Вот. Ну, просто Здорово. встречи. А когда примерно это будет? Ну, в самое ближайшее время. Вот так вот. Да. Встреча с дьяволом. Давай Марат, X5 посмотрим. Давай, Давай посмотри. на конца Вот. этого года. Нет, не этого, давай следующий год. Давай. Ну, конечно, купишь. Даже я могу тебе сказать. Купить, без как тебе. карт. Я могу тебе сказать без карт. Давай. Ладно, давай на успех, ладно? Прям вот на успех. Марат Ерулин ышанмайм деген иде хәзер үзе әйдәм белән Так, значит, Айгуль, давай. Пока. Пока, Марат, Давай, я пока. Так, на успех? Да. Давай на X5. Ну, давай. Давай на X5. Ну, на успех интереснее. Ну. Акча О, булачак. все, сразу деньги вышли, смотри. Ашкача булачак. Ключи есть. С автозапуском. Тагын кызлар монда. Так, кызлар мында да. Тут опять страсть выходит какая-то с кем-то. Прям вообще у него. Вообще. С кем-то С любовь. X5. Ну, будет У готовность... него очень много фанаток. Да, будет готовность заняться решением этой задачи, проблемы, да. Ну, тут карта хорошая. Растрата будет себя впустую в начале, да. Может быть, да, впустую. Это карта, когда человек растрачивает себя впустую, не только материально, но, может быть, ты будешь прям вкладываться больше, но вначале это как бы ты будешь вкладываться, но не сразу. отдачи, да, не сразу. Ну и дальше будет решение дел, то есть документы тут официально все. Дэвид Семейка Адамс. Ну, это... Мы же про вопрос спрашиваем. Про машину уже, Да, то мы нацелены именно смотреть про машину. Ну, тут страсть, короче, с кем-то у тебя выходит. Опять, да? Да. Еще вопросы есть? Нет, больше нет вопросов. Точно? Да, нет. Дуслар, тарологта килеп китте Марат Ерулинның киләчәген бераз гына ачыкладык. Шуңа күрә Марат Ерулиннан хәзер инде тагын да әйбәтрәк итеп аның артыннан күзәтәчәкбез. Шуңа күрә барлык аккаунтларына да язылыгыз. Әлбәттә инде безнең Шаян ТВ YouTube каналына язылырга онытмагыз. Ә без сезнең белән күчәбез киләсе сорауга. Синең мерчыңнан мәхәббәт дип аталган шоперда сыңы 4 хәреф нинди? Так. Синең вариантларың. Кыска И, К, В, У, Смотри, если второй вариант. П, Ж. Смотри, а если вот этот второй вариант прочитать обратно? ЖТ. На французском получается. Французский, да, тоже хотела сказать. ЖТ. Le citoyen Je de peux l'amour. croissant. Je peux l'amour. Да. Je peux l'amour. La baguette. Короче, я выбираю в ЖП. Второй вариант. То есть ЭПШ я выбираю. Дуслар, без кызык вариантны сөйләдек. Эпешне сөйләдек. ЭПШ. Аллага шөкер. Я Сен- проиграл, да? Әйе. Сен де шуны бүйтіп тұрасың. Нәрсе? Шуңа шатланам инде. Давай дөрөслек булсын. Дөрөслек. Әйме? Кайсы артист синең вайбыңа туры килә? Син кем белән дуэт яздырыр идең? Кем белән әзрәк менә шулай итеп җырлап йөрер идең? Салават абый белән. Салават абый сиңа туры килә дип уйлыйсың. Юк инде. Юк, Салават абый белән инде ул түгел. Ну, инде аңлашыла инде. Бул бик та инде не булыр иде, наверное. Минем уйламчы Салават абый белән күбесе. Тойда здравствуйлар киләде. Абый бит ул. Абый инде, әйе. Но безнең абый белән килгәндә вайблар бүтән инде. Абыйның вайбы бүтән минем уйламчы. Булай инде мин кем белән соң яздырыр идем икән? Ул татар эстрадасымы, яисә любой вообще эстрада? Әйдә берсен татар эстрадасыннан әйт. Һәм берсен
бүтін жер шарынан деп алсақ. Ну, эстрададан айттым инде ул. Абый белән Салават абый? дидем, абый белән инде да. Салават абый белән. Әйе, Салават абый белән. Ярар. Бүтін жер шарынан кім белән булыр иде бу? Бүтін жер шарынан Джастин Бибер белән. Күрәсеңме ничек? Салават абый һәм Джастин Бибер. Вот это сильно, да, мечта? Син яратасың аны? Үләм мен аңа. Шулай. Әйе. Все. Мен үләм ул Бибер. Минем кичкенә вакытта. Ол дуэт булгач син вообще тыңларсың. Вообще мен былай аташакмын. Әйе. Демәк, син Джастин белән язмакчы идең, языр идең, һәм Салават абый белән, әйме? Да. Шулай булса да бер кеше генә әйт инде безгә, кем белән язмас идең? Кем белән язмас идем? Кем синең вайбыңа туры килми? Ошамый түгел, вайбыңа туры килми. Әйдә, шулай дип. Кем белән яздырмас идем дуэт? Ришат Төхвәтуллин мәсәлән. Тавыш аркасындамы, түгел, юк. яки аның сәхнәдә үз тотышы буенчамы, яки җырлар язуы буенчамы? Тавыш туры килү дә бит бик мөһим, дип әйтәсем килә. Белмим инде даже. Андый кешеләр бармы икән? Мәсәлән, Руслан Керимуддинов белән яздырмас идем. Син карамадым дидең. Нәрсәне? Эльмира Нагимов белән карамадым Юк. дидең. Нәрсәне карамадың? Безнең шоуны Так, юк карамадым карамадым. булып чыгасың дидем. Эльмира безгә килде дә шулай дип Нәрсәне? әйтте. Кем белән эшләмәс идең дип финанс сорады. Булай дип. Руслан белән инде. Ну, мен сейчас чисто прикольнулся на самом Демәк, деле. сезнең вайбарыгыз туры килә. Дөресен әйткәндә, ничек әйтергә, что-то не знаю даже, с кем бы я не записал. Просто шул артист белән кайсы белән, наверное, чынлап та теге, ну, туры килми. Мәсәлән, да, теге ниндидер классический җырчы, мәсәлән, или народный җырчы. Ну, мин андый ниләрдә булырга мөмкин. Әйе, менә шул настроение тавышлар, җырлар. Но опять-таки, ничек әйтергә, мин теге әйтә алмыйм, мине яздырма, белмим, бәлки хәзер әйтермен мәсәлән, да. Аны икенчегә язырга кирәк. Аннары вот килеп чыгар, что яздырмын, аннары получается неправильно булыр. Вот. Белмим, кем белән яздырмас идем. Синең бит исерек сөюмнән җырың бар, аны син Данир Сабиров белән яздырдың. Әлеге җырның әлеге җырда бергә Данир Сабиров белән җырларга дигән идея ничек килде? Кемнең идеясы иде ул беренчедән һәм ул андагы ул клиптагы бит детальләр бик күп. Менә ул детальләрне дә кем уйлап тапты һәм гомумән шул җыр турында сөйләп китәле безгә. Җырга килгәндә дөресен әйткәндә, мин кайдасың идем икән? Хәзер әйтәм. Мин, по-моему, былтыр мин идем Сочида дуслар белән. Һәм инде шу вакытта что-то, то ли не помню, то ли ужында идек без, шалтырата миңа Данир үзе. Данир шалтырата. Сәлам, ничек хәлләр, туда-сюда. Без аның белән ничектер... Сөйләшмәгән идегез? Юк, без аның белән, ну, таныш идек, просто мені сәлам. Біз бір-бірімізді біләбіз. Бар Данир Сабиров, бар Марат Яруллин мәселен да. Теге ничектер дуслар деп мен әйте алмаймын. Шул вакытта біз дуслар түгел иде қалай. Просто знали друг друга как-то заочно. Һәм Данир шалтырата, Марат де, шушы вакыттарда минем как раз, по-моему, шыққан иде жырым минем сырым, Эльмира Нагимова ки. Миләүшә Әфләтунова сүзләренә. Шушы жырны инде мен айтам, мин тыңладым ди. Шул кадәр күңелгә керде ди. В целом, как бы миңа җылы сүзләр әйтте, минем иҗатымны яратам дип әйтте Данир. Һәм миңа айтам, минем теге желанием бар ди, синең белән ди дуэт яздырырга. Серьезно? Әйе, мин әйтәм. Демәк, Данир сиңа беренче булып инициатор булган иде, әйме шул? Ну, дөресен әйткәндә шулай булды, әйе. Шушыннан инде мин ничектер, ну, без сөйләштек тә инде. Һәм мин әйтәм, ярар теге в целом, почему нет? Әйе, мин риза, әйе. Әйе, ләкин кирәк җыр. Җыр кирәк, җырны уйларга кирәк инде. Һәм аннан вакыт үткәч, күп вакыт үткәндер инде, может бер ничәдер ай үткәндер. Данир тагы шалтырата миңа. Нәрсә дип буламы ди? Мин что-то вообще баштан чыккан минем гастрольләр ниләр теге ничек әйтим инде. Ул молодец, вакыт тапкан шалтырата. В том плане, что, ну, ул унытмаган. Мин дөресен әйтәм, мин уныттым уже. Мин уныттым. Һәм әкренләп шушы вакыттан бер-беребезгә җырлар җибәрә башладык. Табып җибәрәсез. Данир миңа
біз енді переписываемся, Данир мен айда міне шушы жерде анда енді тігі тематика матур тұрмыш, исән сау болайық, как бы барысы да шынды мен айтам. Шындай яқшы темалар. Жоқ, әйбәт тема енді. Мен айтам, Данир, әйда шулай біз сенің білән сөйлешәбіз. Мен айтам, бізге біттіге, дуэттан бит керек, нендейдір Шоу ясарға. Әйтірге, аның нендейдір выхлобы должен бұларға бұшлай біт. Шоған көрем, мен айтам, әйда біраз... Мощныйрақ біраз похулиганим. Шуңа көре шушы демканы жіберген едім. Айнур Сабирзянов күйі, Нурисам Мухамметова сөздеріне. Но үшінші куплетін анда Данир да yazды, бір-екі строчкасын үшінші куплетін қайсысы анда үшінші куплеті өзіншәліклі. Мен де құштым бір-екі жімләсін. Шуңа көре үшінші куплетін біз общий яздық. Шол ikisi de авторлық. Хам шушы жерні көрсетті, аңашады. Ошамазлық түгіл. Да. Үш аранжировка ясаттық біз олда жерге. Әлі шулардан да сөйлағансыз. Чүнки мен в этом плане дотошный очень сильно. Неге келгенде, ішіге етірге аранжировкаларға, вообще в целом межатқа келгенде мен жырларға бұла шынды вақытларға үшер аранжировка ясатам. Пока менің көңіліме ятмай ол екен. Значит, яйсе ол жыр шықмай, как яйсе аны біз алмаштырабыз қылмында. Шуан көрем, Исірік сүйімнен деген жырға келгенде, аның ол үшінші аранжировкасы Нияз Валиев шушы аранжировканы ясады. Марат Мухидда тауышына яздырдық біз. Хам инді... Клиптаға детальлерге келсек? Клиптаға детальлерге келсек, клипнің режиссері ең біріншіден Марсель Махмутов. Идея полностью Марсельнікі, полностью режиссер-постановщик Марсель Махмутов, хам сценарийда кішінікі. Клипні чөрдік бір сутка ішінде біз. Чуть поменьше даже. Тизгіні. Достлар, біз сіздің білән көшәбіз келесі сұрауға. Рәхмәт сеңа біздің шулай рәхәтләніп сөйләшіп отыруыңа. Взаимно. Меңан ишләргә. Әйтегезе, дуслар. Жырының аудиоформат рәсімінде нинди геометрик фигура юк. Тегіз яқлы үш пішмақ, шақмақ, көк, тора пішмақлы үш пішмақ. Сенің подсказкаларың бар, шоңа көре? Давай тора пішмақлы үш пішмақ. Yok деп ойлайсың? Да. Ярар, біз жауапны алдық, достлар. Қандыры жауап? Не везет мне, блин. Это действие. Действие сөйледі біздің Мұрат. Сен жыршы. Біздің яңа ел шығарылышы. Сені жырлатмыша біз бұлдыра алмайбыз. Ләкин, бұл ғады гіне жырла болмайыша. Сен бит келді кетті шоуда? Сен қазір жырлайсың, сеңа экранда шығашақ биримнер, задание. Сен тұқтамыша флайттырып жырларға тиеш. Келіп шығар ма екен? Жырны өзің сөйлесің, нендені жырлайсың келе? Айде, давай. Ненде? Нендені өзің сөйлесің келе, шындыны жырлай аласың. Өзіңе неше керек? Татар тілінде бет? Әйе. Татар тілінде, өзі репертуардан енді. Әйе, конечно, енді. Айда, шушы, меңа нештерге келдік бет. Әйде, шының білән башланып кетті менің бүгін күнім. Әйде. Шының білән давам етсін әлі. Қазір шығашақ ма? Әйе, қазір шығашақ. Әзірмесіз? Сен ғана шылай жырғарла керек. Әйде. Меңа нештерге Егітлер хален алымы қызлар, Якаларым минем никак тоймей бит, Келер ме меңа яңадан қазылар. Кеттік. Меңан ишләргә әйтегез, дуслар, Егетләр хален алымы қызлар, Хисләрім минем сүрелде инде, Женский сада қаян занят бит инде.
Нормально? Сен шын актер. Біз давам етеміз. Как дед? Бабай, как Бабай, дед, да? иә, Как бабай дед, давай. Миңа нишләргә әйттегез, дуслар? Егетләр хәлен аңлыймы кызлар? Хисләрем минем сүрелде инде. 70 яшендә гөлкәем шиңде. Шәп, Минем бабайга 94-тә. 94 Әйе, яшь. 94-тә нитеп ташлады бу дөньяны. Әйе, һәм 70 яшендә дигәнгә, вот ул безнең 94 яшендә иде. Һәм вот мин үзем беләм, то что Егетләрчә? вообще 90 ничәдә дә әле ул теге кызларны ярата иде, по-моему. Ә мин әйтәләр, мин бик бабайга ошаган. Менә синдә бабайының вайплары күренә шулай. Бабайның вайплары. Һәм тагын соңга бирем. Тагын бер. Җырларга һәм соңга бирем сихерләргә. Миңа нишләргә? Әйтегез, дуслар. Егетләр хәлен аңлыймы кызлар? Хисләрем минем сүрелде инде. Килерме миңа яңадан назлар? Кызлар, комментарийларга языгыз. Сихерләдеме сезне Марат Ерол? Йыгылдыгызмы, йылыйсызмы? Ни эшлисез? Бездә яшкы ролик. Әмма сезнең белән күчәбез киләсе сорауга. Әйдә. Киттек. Синең туган көнең турында сөйләшәчәкбез. Әйдә. Туган көнең 29 майда. Әлеге көн календар буенча ничәнче көн икән? 149, 150, 151 яки 152. Мәсәлән, гыйнварда 30 менә булай саный алабыз. Сезгә лайфхак гыйнвар, февраль, январь, февраль, март, апрель, май, июнь, июль. Ага. Июль. Әйе. Әгәр дә менә бу булай икән, 31 көн. Ага. Әгәр дә бу булай икән, 30 көн. Ага. Получается, январьда 31, 30, 31. февральда 30 була алмый бит инде ул. Шул менә. Февральда 30 була алмый. 28 кенә бит. Әйе, 31, 28. 31, Кушабыз 28. Әйе, так, ага. 31, 28. Так, отлично. Ничә булды инде? Ул булды безнең, хәзер әйтәм. 31-дә 28. Это у нас сколько будет? Уйсына. Насколько будет? 31-дә 28 получается. Мин сиңа әйтә алмыйм бер нәрсә. Хәзер саныйм. Телефонын алдырып алып калдырасың. 59. 59. Шулайдыр Ярар. инде. 59 мы? Да? Февраль. 31 плюс 28. 59 әйтәм. 59. Февраль булды. Февраль, так. Ага. Март. Март. Это у нас 31. 31. 31. Хәзер шул саңа 31 кушыла кирәк. 59 да, так, 60, 8. Әйдә, санап утырма инде. Киттек. Ну, яра. 9. Ладно, давай наугад булсын инде, чынлап та санап тормыйбыз. 152 булсын минем этот любимый цифрам. Әйдә. 152. Синең яраткан цифраң булды 152. Бүтән уйлап тормадык. Һәм дуслар дөрес җавап. 149. Ну, почти. Әйе, берничә көнгә генә, әзрәк кенә. Так. Нәрсә сөйлибез? Әйдә. Дөрестлек бәлки. Дөреслекме иде безнең әле? Аңа тиклем. Әле гамәл булды. Давай дөреслек булсын. Давай дөрестлек булсын. Безнең сиңа махсус сәхифә. Сиңа хәзер блиц булачак. Әзерме? Әйе. Киттек. Бер үк вакытта ике кыз белән йөргәнең булдымы? Булмады. Кыз кеше синең өчен ресторанда түләгәне булдымы? Булды. Ну, булды, по-моему. Үзеңнең популяр булуыңнан файдаланганың булдымы? Булды. Ярый. Берәр артистның сирен саклыйсыңмы? Саклыйм. Ярый. Бу елда син үзеңне әйбәт тоттыңмы?
Evet. Сен демек нашар тотмадыңыз, нашар болай түгел. Biraz. Biraz. Немножко. Evet. Сиңа ошамаган кызны үпкәнең булдымы? Yok. Сиңа берәр баланың әти дип әйткәне булдымы? Yok. Концертта бәлки. Bulganı yıkandı haller. Абыеңнан Allah'ım saklasın. Dedi o sıkıntıda gelmezse etin. Абыеңнан серләр яшерәсеңме? Ренат. Yok. Abiden sırlar yok. Ярый, ләкин уйлап торды. Шуңа Yok просто ulanmayatım belki nedir? Belki vardır. Yok. юк. Ярый. Şey yok. Bizden abi bilen başlıyorlar. Супер. Пар арасына кергәнең булдымы? Yok. Фанатларыңны елаганда юатканың булдымы? Buldu. Булды, Не ничек шундый булмасын. бит инде ул. Buldu. İyi. Сиңа биргән бүләкне башка кешегә бүләк иткәнең булдымы? Belki bulgandadır. Ярый. Йылдыз шире белән авырганың булдымы? Yok. Benim uğramış yok. Фонограммага җырлаганың булдымы? Buldu. Indi iyi. Televizyonda. Ярый. Йыртык носки киеп йөргәнең булдымы? Buldu. Юынганда җырлыйсыңмы? Душта. Bulgalı. Булгалый. Үз җырларыңны җырлыйсыңмы? Yok. Justin Bieber'nыкын. Джастин Биберныкын. Ay. Ярый. Булды. Блиц битте. Киләсе сорауга күчәбез. Соңгы сорау. Йөрәгем тик сиңа җырының 24нче юлы строкасы. Ничек яңгырый? Ул нинди? Уйлар синең хакта җылыта мине, бүләк итте сөю сине. Ә мин кабатлыйм йөрәгем тик сиңа, сине кышарга назлап кына. Neyecek bunda bu sanat da çıkarım olmuyor. Була, Уйлар синең хакта менә җылыта беренче, мине. икенче, өченче, дүртенче, бишенче, алтынчы. Ey oyla annen de sanap dur hazır. Min sözlerini de hatırla zineli sana düşün. Bolsun min просто hazır meni aşağına aytam. Әйтәле. Min kabatlım yüreğim tek сиңа шул булсын. Ә мин кабатлыйм йөрәгем тик сиңа. Сөйлибез, Марат Яруллин дөрестән дә җүнләп белеп бетермим диде. Шуңа күрә без күпләп сорап тормыйбыз. Хамдыр җавап. Бүләк итте Сөю сине. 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 Так. Ура, яңадан! Дөрестлек яки гамәл? Марат, нәрсә сөйлибез? Ede gamel bulsun. Мин хәзер Aha. йөзек киям. Aha. Tek. Һәм син әлеге фотоңны минем белән шат тотып куясың үзеңнең Инстаграмыңа. Һәм тагын бер сиңа йомыш әлеге фотографияга әгәр дә синнән сорыйлар икән, комментарийларда яки яңалыкларда сорыйлар икән, интервью алалар икән әлеге сорау белән, әлеге фотография турында, син аның турында беркемгә дә әйтмәскә тиеш. Комментарийларсыз комментарий юк, бирмим. Можно другое что-то. Ярамый. Сиңа соңгы гамәл. Кызык бит инде, аннары соң безнең шоуда ачыкланачак. Тагын сиңа әзрәк кенә хайп булачак. Минем бармакларым матур. Синеки дә матур булмай. Син вообще подставляешь меня хәзер. Беләм. Минем бит вообще хәзер фанаткалар вообще сумасы. Менә алар сумасай дут та, шуннары сон ха-ха-ха көлеп безнең шоуны карыячаклар. Ладно, ништәргәсең. Давай, Миңа иде. ништәргә әйтегез, дуслар, пожалуйста. Егетләр хәлен аңламый кызлар. Менә җырларса турында Давай әйтә. любой сорау бир миңа. Любойына җавап бир. Ну иде. Всё. Подожди, Киттек. ярар. Юк, чынлап эшлибез мисең? Эшлибез? Вот так вот сделай, вот, чтобы закрыть. Давай. Просто фотку. Субханалла. Мечтатасыз сіз. Она сказала yes.
свадебная фотосессия будет? Фотосессия будет, да. Именно фотосессия будет, да. Әлеге фотография турында беркемгә дә сөйләмәскә Ярар. тиешсең. Нинди генә сораулар булмаса да беркемгә дә сөйләмибез. Ярар. Килештек? Все, договорились. Әйдә. Марат, синең белән күп кенә гамәлләр дә кылдык. Дөреслекте әйттек. Рәхәтләнеп көлештек, рәхәтләнеп сөйләштек. Сиңа вакыт табып килгәнең өчен бик зур рәхмәт. Сезгә рәхмәт. Синең тамашачыларың да, синең тыңлаучыларың да бик шатланып караганнардыр дип ышанып калабыз. Һәм инде безнең тапшыруыбыз ахырына якынлаша. Ләкин әле тапшыруыбыз бетмәде. Шуңа күрә без Продолжение? Продолжение булачак. Автопати. Автопати. Ярар, мен риза. Безнең сиңа бер кечкенә генә бүләгебез бар. Вау. Карап әлеге кәнәфигә, безнең шоуны искә алып, безнең белән шундый кәнәфиләребезне Дивана, да. искә алып, Как раз яңа фатирыма мебель кирәк иде. нәкъ шулай, әйе. Менә шул беренче Рәхмәт бик зур. ни булыр инде. Бу теге балалардан инде ниткәнсездер. Әйе, балалардан табрали. Балаларны гына табрали инде биргәнсездер. Рәхмәт бик зур. Менә шул шундый истәлекле бүләк сиңа. Спасибо. Рәхмәт бик зур тагын бер тапкыр сиңа. Рәхмәт чакырганыгыз өчен. Яңа ел бит инде ишекләребезгә шакый, бәлки синең теләкләрең бардыр. Теләкләр инде барчагызны да дуслар киләсе яңа еллар белән. Яңа ел яхшы ягы белән килгән булсын сезгә яңа елда мәхәббәт, исәнлек, саулык, ярату һәм инде бөтен хыялларыгыз тормышка ашсын. Концертларга килегез, концертларда күрешегәме? Әйе, 19-ы була. Безнең 17-се, 18-се январь айы безнең яршаллы һәм 19-ы 20-се безнең Казан. Шуңа күрә барчагызны да көтеп калам һәм киләсе яңа еллар белән үзегезне. Мин дә синең концертыңа киләчәк. Мин дә билет алдым. Алдың? 19 көнне 12-тә очрашабыз. Все. Күрешкәнче. Менә болай сикерә торган кеше булса, ул мин булам. Достлар, сезне киләсе яңа еллар белән котлыйбыз. Мурат, син дә котлыйм яңа еллар белән. Яңа ел сиңа бәхет китерсен, шатлык китерсен, күп фанатлар китерсен, һәм инде әлбәттә X5 китерсен. Шулаймы? Һәм инде әлбәттә яңа фатирыңда матур итеп яшәргә насыйп булсын. Рәхмәт бик зур. Безнең Шаян ТВ каналына язылыгыз һәм әлбәттә комментарийлар языгыз. Кайсы йолдызны көтеп каласыз? Без сезнең белән саулашабыз. Хуш-хуш. Пока-пока.